Раньше вот скидывали видео, то что на мусорку что ли выкидывали кости, а теперь вот на озере. Әлеге видеодан күренгәнчә хайван сөякләре өем булып тора. Аларны кеше күрмәсен дипме, агачлар арасына кертеп ташлаганнар. Бүген без бу урынга килгәндә сөякләр бу кадәр үк күп түгел иде. Күрәсең, аларны инде этләр ташып бетергән. Без килгәндә биредә әлеге сөякләрне этләр кимерә иде. Без кугач кына киттеләр. Ә бит биредә кешеләр ял итә, балалар йөри. Ит тәмен сизгән хайваннар кешеләргә дә ташланырга мөмкин. Якында гына балык тотучылар да утыра. Алар бу хәлне бездән генә ишетте. Они тут постоянно бегают, плают. Этләр монда һәр вакыт йөри, өрәләр, куркыныч инде әлбәттә, ә сөякләр ташлаганнарын күрмәдем. Хожу, гуляю вот с собакой. Мин монда һәр вакыт һава суларга киләм, ләкин сөякләргә юлыкканым юк. Монда яшәүчеләр ташлагандыр инде, бистәгә якын бит. Сөякләр ташланган урыннан ерак түгел мөгезле эре терлеккә тагылган тамгалар да аунап ята. Алар өчәү. Бүген бу урынга мал табибы һәм Россельхознадзор хезмәткәрләре дә килде. Тамгадагы штрих-код буенча мәгълүматны укып карарга тырыштылар. Алар авалкадан соң инде производстводан соң ташланган. Бу инде беренче генә чырак түгел. Бу өченче чырак залеты, ике чырак иде безнең Кадышево поселогында. Шундый кешеләр бар, недобросовестный, нечестный, непорядочный. Терлекне сатып алалар, обвалка ясыйлар куядыр производствода и чыгарып ташлыйлар. Чтобы утилизация ясамасын. Утилизация ясау өчен ул опять-таки, чтобы экономить, хотят экономить как бы они и этим нарушают грубо нарушают утилизацию биологических отходов. Бу калдыклар табигатькә һәм кешеләргә зыян китерә дип белгечләр. Терлек авыру булырга, инфекция таратырга мөмкин. Мы не знаем, из какой части получается. Без бит әлеге терлекнең каян алып кайтылганын, нинди шир белән авырганын белмибез. Аны ничек һәм ни өчен суйганнар? Хәзер шуны ачыкларга кирәк. Бүген бу урынга дезинфекция үткәрделәр. Сөякләрне җыештырып, махсус урынга утилләштерәчәкләр. Соңыннан аны тагын бер тапкыр химик матдәләр белән эшкәртү каралган. Сөякләрдән алынган анализлар 1 ай эчендә әзер булырга тиеш. Гаеплеләрне зур күләмдәге штраф көтә. Эшмәкәрләргә 50 меңгә кадәр, юридик затлар өчен 700 мең сумга җитәргә мөмкин. Чулпан Касыймова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы.